Дуслар, барыгызга да сәлам. Сәгать җиденче ярты, димәк, эфирда Сәләт Лайв. Сәләт Лайв без сәләтне күрсәтәбез. Һәм инде, дуслар, сезнең белән мин, анын алып баручысы Тахир абый Насибуллин. Димәк, хәзерге вакытта безнең инде Сәләт Лайвның 6 чыгарылышы бара. Бәлки, безнең тамашачылар арасында яңа гына безне карый башлаганнар бардыр. Шуңа күрә әйдәгез, бераз Сәләт Лайв турында сөйләшеп китик. Нәрсә соң ул Сәләт Лайв? Көн саен форумда нинди кызыклы вакыйгалар яшенә, нинди шәхесләр бар безнең белән әлеге форумда, нинди уку-укыту программасы бар. Күп кенә сорауларга җавапны сез Сәләт Лайв чыгарылышында күрә алачаксыз. Бәлки сез кызганычка каршы Биләр форумына үзегез килә алмагансыз икән, яисә сезнең балаларыгыз биредә күңел ача икән, аларга сәламләр җиткерергә һәм гомумән безнең белән бер дулкында булу өчен Сәләт Лайв проекты сезгә ярдәмче була ала. Димәк, дуслар, әйтеп китәм тагын бер тапкыр комментарийлар турында. Бу турыдан-туры эфир булганга күрә, дуслар, сез безгә YouTube аша, ВКонтакте аша һәм шулай ук Инстаграмда комментарийлар калдыра аласыз. Без аларны туры эфирда укыячакбыз. Менә мин күрәм инде безгә берничә комментарийлар килгән. Сәлам дип язган безгә Рәсил. Сәлам, дуслар. Хәлләрегез ничек дип сорый бездән Рәсил Габделганиев. Хәлләр бездә һәрвакыт алда гел. Чөнки бүген дөресен генә әйткәндә безнең медиа Биләр форумының беренче көне, ягъни Биләр форумының өченче сменасының беренче көне һәм без аңа бүген старт бирдек. Әйдәгез бераз медиа Биләр форумы турында сөйләшеп китик. Дөресен генә әйткәндә медиа Биләр форумының юнәлеше ул да булса социаль медиа ресурслар белән эшләү өчен актуаль инструментларны өйрәнү һәм шулай ук радио һәм телевидение эшчәнлеге нечкәлекләренә тирәнрәк батып, аларны өйрәнеп, моннан менә дигән блогер яисә алып баручы булып чыгу. Дөресен генә әйткәндә, кыска гына әйткәндә, хәзер бит ул бик зур тренд, шулай бит, TikTok, Instagram һәм күп кенә медиа ресурслар бар, без аларны көн саен кулланабыз һәм инде аларны ничек дөрес кулланырга, ничек менә дигән блогер булырга, ничек 100 меңнән 1 миллион подписчик җыярга, бу сорауларга җавапларны без нәкъ менә медиа Биләр форумында беләчәкбез. Һәм инде, дуслар, мин сезнең исегезгә төшереп китәм, безнең бу форумнарның шулай ук хэштеглары да бар. Сез аларны хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә берәр нинди фотосурәт яисә видеоны Instagram яисә башка социаль челтәрләрдә беркетәсез икән, бу хэштегларны куерга онытмагыз. Димәк, монда шулай ук безнең комментарийлар яңа килде. Күп кенә йөрәкләр җибәрә безгә Әлфия Гатауллина. Сәләт Саба бармы дип сорый, бармы дип сорый бездән Айгөл. Сәләт Саба аланы безнең икенче сменада катнашкан иде. Бу сменада безнең Гайрәт, Санак һәм тагын 8 хан исемнәре йөрткән аланнар катнашачак. Һәм инде, дуслар, тагын бер кызыклы мәгълүмат. Бу форумда без яңа бер конкурс оештырабыз. Сәләт Лайф яңа бер конкурс оештыра. Аның исеме хэштег Сәләт Эхшәп. Конкурс турында бераз күбрәк мәгълүмат әйтеп китим. Димәк, нәрсә эшләргә кирәк безнең призларны алыр өчен? Беренчедән, сезгә менә дигән бер фотосурәт ясарга кирәк, яисә бер видео. Һәм бу видеоның озынлыгы 1 минуттан артмаска тиеш. Сез бу видеоны үзегезнең Instagram челтәрегездә, сәхифәгездә хэштег Сәләт Эхшәп һәм хэштег Сәләт Лайф тегларын куеп, моны без постить итәсез һәм инде без иң яхшы фотография һәм иң яхшы видеоны сайлап, аларга бүләк итәчәкбез истәлекле бүләкләр. Һәм инде нинди бүләкләр ул дип сорасагыз, менә, дуслар, менә шушындый футболка Сәләт Стордан һәм инде шулай ук менә бу футболканы да җиңә аласыз. Һәм инде, дуслар, тагын бер момент, бу футболкаларның төсләре белән генә бетми, җиңүчеләр бирегә Сәләт Лайф студиясенә килеп, үзе теләгән төсне сайлап, үзенә яраган футболканы ала алачак. Әгәр дә сорауларыгыз бар икән, конкурс буенча сез аларны комментарийларда яза аласыз. Һәм инде без дәвам итәбез, дуслар. Димәк, әйткәнемчә, безнең бүген 6 чыгарылыш һәм инде гадәттәгечә без чыгарылышларны Айгөлле репортаж белән башлыйбыз. Шуңа күрә әйдәгез сүзне Айгөл апага тапшырыйк. Айгөл апа, сәлам. Дуслар, безнең берничә техник катлаулыклар бар, ләкин әйдәгез әле без бу вакытны әрәм итмичә сезнең белән бераз сөйләшеп, серләшеп алыйк. Менә безнең монда яңа э, комментарийлар килде. Сәлам, сәлам ди Ахмадиева Рәзилә безгә. Э, шулай ук әйдәгез бу туры эфирга күп итеп лайклар куябыз. Чыннан да, дуслар, әйдәгез эфирларның барысын да карап күп кенә лайклар куйык. Әгәр дә сезнең дустыгыз э, шулай ук Сәләт дөньясыннан икән, аңа да бу сылтамаларны җибәрегез, алар да безнең белән булсыннар. Һәм инде әйдәгез, э, менә монда эх, если бы я знал татарский дип яза безгә Илья Лунин. Дөресен генә әйткәндә, Сәләт мөхитендә булганда, дустым, син теләсән дә, теләмәсән дә, без татарча да, русча да, инглизчә дә һәм нәтиҗәдә синең белән бер телдә сөйләшәчәкбез. Э, димәк, э, дуслар, без Айгөлле репортажны карарга әзер, игътибар экраннарга. I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. Сәлам, сәләт! Без Биләрдә. Без кайттык. Ә хәлләр ничек? Яхшы. Шәп! Алда гел хәй, алда гел дә. Я запуталась. Алда гөл хәй, алда гөл хәй. Монда рәхәт. Монда рәхәт. Шуны бел хәй. Шуны бел хәй. Өйрәндек. Ә син сумкада нәрсә? Ә, Минем киемнәр Ә ашарга алдыңмы? алмадым. Ә, минем белән бүлешә алмыйсың инде алайса. Күтәреп карыйм әле. Әс утырганнар. Әс. Çok güzel, çok güzel patinka. Минем бер генә кайгым бар. Балалар сәләткә килсен бу елны, бер нәрсәгә дә карамастан. Авырмы? Юк, әйбәт. Әйбәт. Син әле генә килдеңме? Мин әйдә, әйдаман җитмен дә. Ә син менә анда рюкзагыңны үзең генә тутырдыңмы сумканы или кем тутырды сиңа? Әни. Что-то бик әз әзләп киләләр әле болар. Менә бит әйтәләр әле, сәлкеш әйдаманнан үсеп, тагын да зур кеше була димә. Бу сәлкеш бигрәк гигант булган әле. Ә Менә синең борын эчендә миң бар шундый матур. Аның исеме бармы? Юк. Әйдә исем кушабыз аңа. Кирәкми. Рация – это как радио. Ты здесь диджей сам себе и говори все, что угодно. Сезнең белән диджей Гөллә апа. Сәлам барыгызга да. Кәефләрегез ничек? Монда бер кыз килә. Аның чәчләре сәләтнең шәмәхәтесендә. Сәлам. Найн? Найн. Алдыгызмы кул чатыр? Ә беләсезме нәрсә ул кул чатыр? Яңа рубрика. Айгөллә апа белән татар теле дәресләре. Ә, Кул чатыры була зонтик кызлар. Син каян килдең безгә? Мамадыштан. Менә бу сумка белән килдеңме? Юк, там чемодан есть еще. Ә, Гуччи, Гуччи. Ой, яңгыр килә. Аның сумкасы рубашкасына ошаган. Карагыз. Синең исемең кем? Ильяс. Ә син Габдулла Тукайның берәр э, шигырен беләсеңме? И туган тел, и матур тел. И туган тел. Син туган тел аркылы. How are you? I'm fine, thank you. What about me? What about you? What about you? Okay, I'm fine too, thank you. Хәлләр ничек? Әйбәт. Как дела? Нормально. Вот так вот. Хлеб нәрсә була татарча? Happy. Ипи була, ипи була. Утыр, ял итеп алабыз, утыр. Утыр. Менә шулай, хәлләр ничек? Шәп. Ой, түнде. Да, так. Шулаймы? Шулай. Сәләт яхшы. Хәлләрең ничек? Яхшы, Аллага шөкер, барысы да бик әйбәт. Бик яхшы. Син бит бик озын. Кыенмы сиңа яшәргә алай? Әйе, баш бәрелә. Миңа р дип әйт әле. Егетләр, ток сукмасын. Ә, Ничәнче тапкыр киләсез? Дүртенче. Ә нәрсәгә һаман киләсез? Миңа ошый. Ә нәрсә ошый? Сәләт ул гаилә, мәхәббәт, шатлык, могҗиза һәм сәләттә атмосфера рәхәт. Бир, бир. Куркма, алып китмим. Киттек. Миңа хәзер бөтен дөнья алсу төсле күренә. Тәмлеме? Әйе. Миңа бирәсеңме? Рәхмәт, киттек. Хөрмәтле сәләтлеләр, без бүген ач калмаячакбыз, чөнки безнең монда бәрәңге, кабак, көнбагыш. Ой, карагыз, борчак чыккан. I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. Бик зур рәхмәт Айгөл апа бу кызыклы репортажын өчен. Һәм инде безнең монда яңа комментарийлар килеп җитте. Э, Диан Латыпова безгә яза: "Хәерле көн, сәлам сезгә." Шулай ук Елена Андреевадан сәламләр килеп җитте. Камилә Валеева күп иттереп йөрәкләр безгә җибәргән, шулай ук ведущий классный дип язган безгә Альбина, бик зур рәхмәт Альбина. Һәм инде Нурия Фазуллина безгә шулай ук сәламләр җибәрә һәм Игорь абый Смирнов ютубта безгә меңләгән йөрәкләр калдырган. Һәм инде дуслар, безнең Сәләт Лайф эфиры дәвам итә һәм киләсе рубрика ул да булса Сәләтле кунак. Карыйбыз. Безнең белән бүген студиядә Сәләт медиа үзәге җитәкчесе Илүзә Закирова. Сәлам, Илүзә. Сәлам. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, өченче форумны башлап җибәрдек. Безгә уңышлар. Э, Илүзә апа, менә шундый сорау бар сиңа. Гомумән, Сәләттә медиа үзәге ул нәрсә эшли, ничек эшли, ничә кеше эшли? Моның турында без бераз аңлатып китмәссең микән безгә? Сәләт медиа үзәге инде берничә ел дәвамында эшләп килә. Безнең командага килсәк, ул шактый күп кеше тупланган безнең командада. Гадәттәгечә без ел дәвамында эшлибез Сәләт йортында, төрле проектларны массакүләм мәгълүмат чараларында, интернет челтәрендә яктыртабыз. Ә хәзер инде без барлык команда белән, бөтен егетләр, кызлар җыелдык алты форумга Биләргә. Биредә без форумның эшчәнлеген яктыртабыз, шулай ук массакүләм мәгълүмат чараларында, социаль челтәрләрдә. Һәм шуны әйтеп китәргә кирәк, безнең команда берничә бүлеккә бүленгән. Ул безнең журналист кызлар, СММщиклар, алар безнең социаль челтәрләрдә эшчәнлекне яктырта, алар ВКонтакте, Инстаграм, Сәләт, Сәләтнең рәсми сайты Сәләт Биста язмалар язалар, интервьюлар язалар. Журналист кызлар, егетләр юкмы? Гомумән, журналист кызлар гына була аламы? Менә яза торган журналистлар арасында безнең егетләр әлегә юк. Ләкин практикантлар булгалады, ләкин безнең, русча әйтмешли, напорны әз генә не выдерживают. Кем белә, бәлки, нәкъ менә медиа Биләр форумыннан соң нәтиҗә булып, бәлки берничә яшь егет журналист та чыгар һәм без аларны командага чакырырбыз. Шулай бит? Ярый, тагын берничә сорау бар, Илүзә апа. Әйдә саннарга күчик. Мәсәлән, Сәләтне ничә кеше карый? Ничә лайк бар безнең хәзерге вакытта? Күпме подписчиклар һәм башкалар? Инстаграмга тукталып китсәк, хәзерге вакытта, ялгышмасам, безнең подписчиклар саны 13200 дән артып китте. ВКонтактега тукталсак, ул 14 меңнән артып китте. Тагын безнең YouTube бар, YouTubeта шактый күп, Facebookта шактый күп. Сәләт Биз э, сайтына тукталсак, анда тагын да күбрәк. Гомумән, барлык э, социаль челтәрләрне без э, даими рәвештә алып барырга тырышабыз һәм барлык кешегә алар ошый дип ышанабыз. Әйе, әлбәттә, шәхсән миңа дөресен генә әйткәндә бик ошый Сәләт Official Инстаграмда, мин үзем дә аны көн саен карап барам. Һәм инде тагын бер сорау бар. Менә бу бит безнең медиа Биләр форум, һәм монда медиа белән кызыксынган сәркешләр катнаша. Әгәр дә алар медиа командасына эләгергә тели икән, аларга ничек эләгергә? Нинди проектлар бар? Бәлки берәр мәктәп бардыр. Ничек эләгергә сезнең командага? Әйтеп киткәнемчә, без э, ел дәвамында Сәләт йортында эшләп киләбез. Безнең белгәнебезчә Сәләттә инде 50 проекттан артык э, проектлар эшләп килә һәм аларны яктыртыр өчен шактый күп көч тә кирәк таләп ителә бит инде. Һәм э, без берничә ел рәттән шундый эш алып барабыз. Без ел дәвамында сентябрьдә инде берничә практикантны үзебезгә чакырабыз. Ул гадәттәгечә журфактан була, инде татар журналистикасы кафедрасыннан була. Ләкин барлык э, бүтән кафедралардан да килгәннәр була инде һәм минемчә безнең командага э, эләгү өчен э, менә бу практикант булып килү иң дөрес юл минемчә. Без аларны язарга өйрәтәбез, видеолар төшерергә өйрәтәбез, монтажга өйрәтәбез һәм аларны журналист буларак төрле яктан үстерергә тырышабыз инде. Э, бик зур рәхмәт шушы җавабын өчен, Элиза. Һәм инде э, безнең э, Сәләт Лайфның бер фишкасы бар. Ул да булса, без монда килгән кунакларны уен уйнамыйча бер кая да җибәрмибез. Шуңа күрә, Илүзә, синең белән дә бер уен уйныйбыз. Аның өчен безгә наушниклар кияргә кирәк булачак. Димәк, наушникларны киябез. Мин бер нәрсә ишетәм соң? Әйдә башта кимичә торыйк. Башта мин сиңа аңлатам бу уенның кагыйдәләрен. Сәләттә күп кенә сөрәннәр бар. Шулай бит, аланнарның сөрәннәре бар, Сәләтнең үзенең сөрәннәре бар. Димәк, без бу сөрәннәрне һәм сүзләрне кире тәртиптә уйнаттык. Кире тәртиптә уйнатылачак һәм инде аның дөрес версиясын әйтергә кирәк булачак. Тулысынча. Әйе, һәрбер кире кире сөрән дип әйтик аны, бит. Һәрбер кире сөрәнне без ике тапкыр ишетәчәкбез һәм инде аннан соң дөрес җавапны әйтәбез. Әйтә алмасам? Әйтә алмасак, бу студиядән беркая да китеп булмаячак, Илүзә апа. Димәк, без әзерме? Әзер һәм без уенны башлыйбыз. Димәк, беренче сөрән тыңлыйбыз, дуслар. Бәш. Шәп? Бәш. Әйе, чыннан да бу шәп дигән сүз иде. Әфәрин, бик яхшы башладык, Илүзә апа, һәм инде алга таба барабыз. Икенче сөрән. Nasıl шау? Әйе. Ә, нинди нәрсә ишеттең? Nasıl шау? Nasıl шау? Бу әллә инде төрек теленә ошаган бит. Бик ошаган, дөресен генә Нас- әйткәндә. насыл дигән ошаган. Мин дөрес аңлаган булсам, без моны сәгать 1-дә, сәгать 6-да һәм Аш сәгать булсын, аш Аш булсын. булсын, Дөрес бергә җавап микән? Әйдә булсын. тикшереп карыйк әле, дуслар. Аш булсын. Әйе, чыннан да. Чыннан да аш булсын һәм инде безнең әле сөрәннәр бар. Дәвам итәбез. Киләсе сөрән. Һәм шишекзи. Һәм шишекзи. Нәрсә ишеттең, Илүзә апа? Әйтә аласыңмы үзең? Һәм һәм дигән сүзне ишеттем. Әйе, ләкин бу кире сүз, шулай бит? Һәм шиксез. Тагын бер тапкыр тыңлыйбызмы? Әйе. Тагын бер тапкыр тыңлыйбыз. Һәм шишекзи. Һәм шишекзи. Һәм шишекзи. Бу сөрәнме соң? Бу сөрән яисә фраза, без аны көн саен ишетәбез дип уйлыйм. Димәк, җавап бармы? Юк. 3, 2, 1 һәм тыңлыйбыз дөрес җавапны. Изге чишмә. Изге чишмә, әлбәттә, безнең волонтерлар аланы. Һәм инде алга таба барабыз. Киләсе сөрән. Фиал, дәләс. Әйе, тагын бер Фиал, тапкыр. дәләс. Бармы фикерләр, Илүзә апа? Ә-ә. Фикерләр юк. Бәлки сез Подсказка, комментарийларда подсказка язырсыз. кирәк. Ничек подсказкамы Подсказка кирәк? кирәк. Дуслар, әгәр дә сез безгә ярдәм итәргә телисез икән, комментарийларда җавап бирә аласыз шулай ук. Әйдә тагын бер тапкыр тыңлап карыйк әле. Фиал, дәләс. Бармы вариант? Фиал, дәләс. Алайса дөрес җавапны тыңлыйбыз. Сәләт лайф. Сәләт лайф, әлбәттә, безнең хәзерге вакытта Безнең утырган студия проект. һәм безнең проект Сәләт лайф проекты. Димәк, безнең тагын бер сөрән бар һәм тагын берничә сөрән бар. Әйдәгез, аларны да тыңлап китик. Палатка, учак һәм гитара. Ничек? Палатка, учак һәм гитара? Тыңлап карыйк, дөрес җавап микән? Палатка, учак һәм гитара. Әйе, чыннан да, палатка, учак һәм гитара. Әфәрин, әфәрин, Илүзә апа. Бармы безнең тагын сөрәннәр? Һәм бу безнең соңгы сөрән иде, дөресен генә әйткәндә, Илүзә апа. Бик шәп, без барысын да диярлек аңладык. Һәм инде әйдәгез бераз комментарийлар карап китик. Безгә язалар, уеннарыгыз бик күңелле, Twin Peaks караган кебек булды дип яза безгә Рәфис әфәнде. Бик зур рәхмәт, Илүзә апа. Сезгә Чыннан да рәхмәт. бик кызыклы әңгәмә иде. Бик зур рәхмәт бу уен өчен. Һәм инде без чыгарылышны дәвам итәбез. Димәк, дуслар, әйдәгез башта комментарийларга тагын бер тапкыр күз салып алыйк. Әлфия Гатауллина яза безгә. Бүген безнең балалар форумда, чыннан да бик рәхәт форумда. Арс Биләр форумда ансамбль белән булдык. Мизгел вокал ансамбленнән зур сәлам җибәрәләр безгә. Шулай ук сәлам, сәләт, сагындым сезне дип яза безгә Азат. Боже, как хочется там оказаться дип язган безгә шулай ук бер сәлкеш һәм инде күп кенә сәламләр истәми сәлам дип язган безгә Илсинә Насретдинова. Әйткәнемчә, бу форумда безнең аланнар исемнәре төрле татар ханнарының исемен йөртә. Һәм инде сәлам истәми дигән тагын Жаннадан бер комментарий. Димәк, дуслар, без алга таба барабыз. Беләсезме нәрсәне иң зарыгып көткән нәрсә ул? Менә бу форумнарда сәлкешләр дә, әйдаманнар да, баш җитәкләр дә, алар барысы да аны бик каты көтә. Ул да булса, әлбәттә, раздатка. Һәм инде әйдәгез, Алсу апа Ганиева белән бергә бу елның раздаткасын карап алыйк. Димәк, сүзне сиңа тапшырам, Алсу апа. Рәхмәт, Тагир абый. Барыгызга да сәлам. Минем исемем Алсу апа Ганиева һәм мин быел Биләрдә раздатка өчен җаваплы. Әйдәгез, быелгы раздатканы анпакинг ясыйк. Хәзер минем кулымда сәлкешләр раздаткасы. Әйдәгез карыйк, нәрсә анда бар? Әлбәттә, беренчедән ул сары футболка. Менә шундый матур фир стильдә. Һәм тагын, әлбәттә, кояштан менә шундый матур ак төстә кепка. Әлбәттә, уку-укыту программага мондый блокнот. Брендированная ручка. Һәм, әлбәттә, бейджик. Һәм менә мондый төстә мешок. Хәзер минем кулымда әйдаманнар раздаткасы. Монда нәкъ шул ук комплект, ләкин монда күк төстәге футболка. Шәп, бик матур. Киләсе. Киләсе безнең баш җитәкләр, аланнарның директорлары. Аларда инде хәзер кызыл төстә шундый поло. Һәм монда поясная сумка. Әйдәгез карыйк әле. Болай киеп була, болай киеп була. Дәвам итәбез. Яңгырларда монда шундый кызыл төстә дождевик бар. Шәп. Һәм әлбәттә кызыл аклы менә мондый кепка. Дәвам итәбез. Безнең бар оргкомитет, оештыру комитетларының раздаткасы. Ул шундый зәңгәр төстә, яхшы рюкзак белән. Әйдәгез карыйк, монда нәрсә бар. У, монда бөтен комплектка тагын бара шундый толстовка. Әйдәгез карыйк икән, нинди толстовка быел була. Вау! Вау! Менә шундый толстовка, җылы. Әйбәт. Капюшонлы. Кич белән җылы була. Зәңгәр төстә мондый кепка брендированный, әлбәттә. Зәңгәр төстә дождевик. Пауэрбанк. Менә мондый Биләр форум пауэрбанк. Һәм зәңгәр төстә карагыз монда. Шундый бар жилетка. Яхшы, әйдәгез дәвам итәбез. Кызыл рюкзак. Моны инде бар җитәкләр, блокның бар җитәкләре ала. Һәм монда барысы тик кызыл төстә. Шул ук кызыл жилетка. Так, күрсәтәм. Биләр форма. Кызыл төстә. Кызыл брендированный кепка. Кызыл дождевик. Яхшы качество, шулай ук әйе. Шулай ук кызыл төстә поясная сумка. Һәм менә шундый бордовый төстә поло. Һәм иң соңгысы топ раздатка, ул безнең бар җитәкләрнең направлениесендә ала торган раздатка, кара төстә. Анда инде безнең кара төстәге жилетка. Хәзер күрсәтәм. Менә шундый кара төстә матур жилетка. Шәмәхә төстәге дождевик. Кепка. Һәм менә мондый шәмәхә төсе поло. Әлбәттә, монда стандартный комплект, блокнот һәм кара төстә поясная сумка. Дуслар, бу бөтен раздатка быелгы. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Алсу апа, шундый тәмле итеп аңлаттың безгә раздатканы, хәтта безгә Фәридә Вәлиева былай дип язган. Раздаткагыз шәп, эх, миңа да шундый булса иде. Фәридә, көтәбез сине форумда. Әлбәттә, форумның барлык катнашучыларына да без истәлекле бүләкләр тапшырабыз. Һәм инде безнең күп кенә комментарийлар килде монда. Бик матур ясагансыз, ди Камилә Вәлиева. Бик зур рәхмәт, Камилә. Барыгызга да сәлам, ди Нияз Шаймухаметов. Шулай ук Миләүшә Аксакова Алмаз хан өчен җан ата. Елена Андреева билге каган һәм йөрәк җибәргән безгә. Рәзилә Ахмадеева әле генә икенче форум үтте, инде сагына башладым, ди. Яр Чаллыдан Дамир безгә сәлам җибәрә һәм шулай ук такие молодцы, очень круто, ди безгә Зилә Муртазина. Бик зур рәхмәт. Һәм шулай ук тагын бер комментарий. Минем кызым Изге Чишмәдә, аңа һәм аның дусларына кайнар сәлам. Бик зур рәхмәт бу комментарийлар өчен, дуслар. Чыннан да сез комментарийларны язганда, безнең чыгарылышлар тагын да җанлы була кебек. Шуңа күрә аларны комментарийларны языгыз. Һәм инде без алга таба барабыз, дуслар. Белгәнегезчә, безнең форумда төрле мәйданчыклар эшләп килә. Һәм бу мәйданчыкларның берсе ул да булса Сәләт радиосы. Һәм әйдәгез без хәзер турыдан-туры эфирда Сәләт радиосының диджее Булат абый Фасахов белән элемтәгә керик әле. Булат абый, сәлам! Сәлам, Булат абый, син мине ишетәсеңме? Бер, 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 хәерле көннәр. Сәлам, сәлам, Булат абый. Э, димәк, әйдә бераз сөйләшеп китик әле. Сәлам, сәлам, Тахир абый. Ничек хәлләр синең, әйт әле? Миндә барысы да алда гел, чөнки без ниһаять Биләргә әйләнеп кайттык. Безнең медиа Биләр форумы башланды. Шундый сорау бар сиңа. Э, без синең белән бераз э, сорау-җавап уйнап алабыз, ә аннары ахырдан бер интерактив булачак безнең. Бик кызык интерактив булачак, ләкин башта бераз сөйләшеп алыйк. Э, беренчедән, шундый сорау, радио. Ну, Булат абый, әйдә, честно, радио бит инде ул күптән эшләп килә, ләкин хәзер бөтен кешенең кулында телефон, шулай бит, Инстаграм. Радио әле дә актуальмы? Гомумән, Сине монда форумда тыңлаучылар бармы? Әлбәттә, әлбәттә бар монда тыңлаучылар инде теге заманына карамастан, шулай бит, э, барыбер монда бит инде барыбызның теге кычкырып тора торган әйберләр, радио уйнап тора, җырлар уйнап тора, э, хәтта сәл кешеләр килеп теге ерактан ук килеп, менә шушы аланның җырын куегыз әле, теге аланның җырын куегыз әле, сәламнәр юллыйлар, мәсәлән. Э, әгәр дә берәр кеше берәр нәрсәсен югалтса, шулай ук монда киләләр, без аларны әйтәбез, югалтылар, монда китерәләр һәм гомумән алганда, монда гөрли, монда барысы да шәп, монда күңелле, кайтасы да килми, менә шул. Шәп, бик зур рәхмәт, Булат абый. Дөресен генә әйткәндә, форумның икенче сменасында мин дә берничә әйберне югалткан идем. Алайса сиңа кунакка килеп карарбыз, бәлки синдәдер алар. Ярый, Булат абый, һәм инде әйткәнемчә, без безнең синең белән бер уен булачак, шулай бит? Һәм хәзер мин сиңа бу уенны һәм тамашачыларга аңлатачакмын. Димәк, э, беренчедән, Булат абый, син нәкъ менә хәзер радионың микрофонын ачасың һәм сәлкешләргә радиодан яңгыратачаксың үзенең матур тавышынны. Һәм инде гадәттәгечә көн дәвамында безнең радио ничек эшли, шулай сөйләячәксең, диджей кебек. Һәм инде сөйләгән вакытта без сиңа берничә сүз күрсәтәчәкбез һәм фраза. Син аларны әйтергә тиеш булачаксың, бөтен Биләр форумына яңгыратып, бөтен кеше ишетерлек иттереп. Аңлаштыкмы, килештекме? Аңлашылды, килештек, килештек. Алайса, Булат абый, утырабыз. Бәлки мин сезгә монда кечкенә генә берәр экскурсия күрсәтим. Әйе, әлбәттә, әйдә күрсә, күреп алыйк әле радио, Сәләт радиосы ничек эшли, кайда эшли, нәрсә бар Әйе, барлык, барлык барлык караучыларыбыз белсен. Ә, беренчедән әйтәсе килә, безнең монда ә, барлык биналар да дүрт почмактан торган кебек дүрт почмактан тора һәм ә, ике почмагында ә, Сәләт Биләр форумы ә, әләме, флагы дип әйтәбез индеме? Ә ике почмагында ул инде безнең партнер ә, Татар радиосы радиостанцияләренең флагы әләме эленеп тора. Ә, күз салабыз монда, монда безнең бик матур үлән, бу инде безнең ясалма үлән, шулай бит. Ә, һәм иң кызыгы нәрсә, ә, монда безнең бик ә, теге әһәмиятле кунакларыбыз өчен ясалма үләннән тыш бар тагын чып-чын үлән. Мондый җирне, мондый әйберне күп җирдә дә сез күрә алмыйсыз. Өстәлгә күз салабыз, өстәлдә безнең нәрсә? Өстәлдә безнең өч микрофон. Монда бар безнең ноутбук һәм менә шушындый пульт. Иң кызыгы нәрсә? Монда безнең өч микрофон, ләкин аның каравы ике генә урындык. Бу нәрсә дигән аңлата? Дөрес, безнең килгән бер өченче кунагыбыз ул инде басып сөйләшә. Бу безнең шундый матур гореф-гадәт. Шул, монысы безнең матур пульт һәм иң мөһимен әйтергә онытканмын. Безнең монда шушы Биләрдә иң бик бәяле әйбер ул безнең кондиционер. Менә монда хәтта бик күп кешеләр кереп, эссе һава торышында кереп суын алалар. Менә шул. Калганын инде, калганын без хәзер инде теге үзегез күреп аңларсыз. Әлегә әйдә, Таһир абый, син әйткән шушы матур уенга күчик. Мин әлеге Булат абый, Булат абый, мин сине аңладым. Син хәзер экскурсия дип тегеләй болай вакытны сузмакчы идең безнең белән бу уеннан качу өчен, ләкин бу уеннан берничек тә качып булмый. Хәзер әйдәгез тагын бер тапкыр аңлатам, нинди уен бу һәм нинди аның кагыйдәләре. Димәк, э, хәзерге вакытта Булат абый Фасахов э, ачачак радионы, микрофонын һәм инде бу радионы бөтен Биләр форумы ишетәчәк. Сәлкешләр дә, әйдаманнар да, баш җитәкләр дә. Һәм э, Булат абый сөйләгән вакытта без аңа берничә сүз бирәчәкбез. Сез аларны экраннарда күрәчәксез. Булат абый, син дә бу сүзләрне күрәчәксең. Һәм инде нәрсә сөйләвенә дә карамастан, син бу сүзләрне радиодан бөтен Биләргә яңгыратырга тиеш. Аңлашылдымы? Яхшы. Килештек. Алайса башлыйбыз. Димәк, мин Сүз сиңа. башлыйм алайса, әйбәт. Әйе. Ә киттек. Без башлап җибәрәбез. Ә, микрофонны кабызабыз. Димәк, хөрмәтле дуслар, барыгызга да хәерле матур кичләр теләп калабыз. Без э, Сәләт радиосы һәм инде э, игътибар итсәгез, беренчедән сез безне радио э, дулкыннар аша тыңлаудан тыш тагын күрә аласыз иң мөһим экранда, шуңа күрә анда да күз салсагыз була, тыңласагыз да була. Ә безнең эфирыбыз алга таба дәвам итә. Нәрсә әйтәсе килә? Безнең шушы медиа биләр форумы бик күп өлешләрдән тора. Бу инде радио эшчәнлеге шулай бит, медиа үзәгенең зур тәҗрибәле эше һәм инде калган әкәм-төкәмнәрне дә анда шулай ук күрергә мөмкин дип уйлыйм мин, беләсезме? Һәм гомумән алганда, лагерь үсә, кызыклы, шәп-шәп, яңадан-яңа инфраструктуралар барлыкка килә, яңадан-яңа кунакларыбыз килә, үзләренең матур шакмаклы күлмәкләрен киеп, рәхим итеп килеп җитәләр, мастер-классларын күрсәтәләр һәм башкасы, һәм башкасы. Инде моны ишетеп кенә түгел, ә күреп, күреп белергә кирәк, шундый кызыклы э, алан бар икәнен, шундый кызыклы э, форум бар икәнен кода-кодагыйларыгызга сөйләсәгез дә, бу инде миңа калса бик тә э, әһәмиятле, бик тә матур эш булыр. Без исегезгә төшерәм, безнең радиодан тыш тагын дәвам итә Сәләт Лайфтагы турыдан-туры трансляциябез. Монда инде килгәч, өеңә кайт дип кайтып китәргә мөмкин түгел. Монда киресенчә, килгән саен киләсе килеп тора. Дусларыңны чакырасың, туганнарыңны чакырасың. Һәм тегесе, калганы, баш, барысы да. Сәламнәр юлласагыз да була, хөрмәтле дуслар. Сәләт FM үзенә, үзенең эшен алга таба дәвам итә. Иң кызыклы мизгелләр, җәйнең матур мизгелләре безнең шушында корылган форумда, Изге Биләр җирендә. Һәм инде барыгызны да Яңадан-яңа форумнарда көтеп калабыз. Рәхим итегез. Э, монда инде беләсезме, барлык менә э, эфирыбыз баргач, э, аякны көзән җыера дип әйтергә мөмкин түгел. Ни өчен дигәндә, монда барысы да рәхәт. Яшьләр, балалар, әйдаманнар, бар җитәкләр һәм башка бик күп Форумыбызның катнашучылары да җыелган. Кыскасы, барыгызны да көтеп калабыз. Рәхим итегез. Э, медиа Биләр форум дәвам итә. Э, яңадан-яңа уеннар, яңадан-яңа сәхифәләр һәм башка э, бик күп матур эшчәнлек көтелә. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Сәләт, эх, шәп! Әфәрин, әфәрин сиңа, Булат абый, бу чыннан да бик күңелле иде. Рәхмәт бу уен өчен. Һәм дөресен генә әйткәндә, мин карадым, менә син чын-чын профессионал. Рәхмәт сиңа бу уен өчен. Рәхмәт шундый мөмкинчелек биргәнегез өчен. Сәләт алга, Сәләт Лайф алга һәм инде үзегезне саклагыз. Барыбыз да бәхетле, сау сәламәт булыйк. Бик зур рәхмәт Булат абый, безнең белән э, Биләр форумының диджеи Булат абый Фасахов иде. Һәм инде безнең биредә бар яңа комментарийлар, әйдәгез аларны укып чыгыйк. Э, мәсәлән, Әйдаман булыр өчен ни эшләргә кирәк дип сорый бездән Миләүшә Аксакова. Бу сорауга бик теләп җавап бирәм. Безнең э, Илүзә апа бар иде кунакта бүген. Ул безгә әйткән иде, Сәләтнең 50дән артык проекты бар дип. Һәм бу проектларның берсе ул да булса Әйдаманнар мәктәбе. Сәләт.biz сайтында бу проект турында күбрәк өйрәнеп була һәм инде сез әйдаман булырга телисез икән, рәхим итегез Әйдаманнар мәктәбенә. Илсур абый Нафиков безгә йөрәк җибәрә. Без аның белән бүген бәлки күрешербез дә әле. Э, һәм инде безгә язалар, да, тоже не отказалась бы от такой раздатки, ди Зилә Муртазина. Э, һәм безгә шулай ук сәламнәрен җибәрә Елена Андреева һәм әйбәт алып баручы бу дип язган тагын берәү. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде э, хәзерге вакытта безнең киләсе кунагыбыз студиядә булачак. Димәк, эфирда сәләтле кунак рубрикасы. Э, димәк, дуслар, беләсезме, без Сәләт Лайв студиясендә бары тик э, офлайн гына түгел, шулай ук онлайн, э, Skype аша тоташабыз безнең ватандашлар белән. Безнең дөресен генә әйткәндә, Сәләттә яшәүчеләр күп кенә, күп кенә башка төбәкләрдә дә, сәләт, сәләтчеләр күп кенә башка төбәкләрдә дә яши һәм аларның берсе ул да булса Илсур абый э, Нафиков һәм ул да үзе сәләттә бик күп еллар булды. Ул минем әйдаманым иде, хәтта минем директорым да булганы бар. Хәзерге вакытта ул Төркиядә яши. Мин аны үзем дә э, э, Төркиядә һәрвакыт барганда без аның белән күрешәбез һәм инде бүген нәкъ менә Илсур абый белән безнең булачак Skype аша әңгәмә. Э, Илсур абыйны көткән вакытта әйдәгез бераз э, комментарийларны укып чыгыйк. Дети сейчас тоже в лагере у вас. Сәләт гайрәт беренче тапкыр исән-сау ял итәргә насыйп булсын. Бездә яшь чакта ирем белән әйдаман идек, педагог булып эшләдек. Сезгә дә эштә уңышлар телеп калабыз, ди Зилә Муртазина. Бик зур рәхмәт сиңа, Зилә апа. Һәм инде шәп ди безгә Камилә Валеева. Һәм Сәләт алга дип язганнар. Һәм күрәм, Илсур абый инде безгә шалтырата. Һәм мин, димәк, наушникларны алмаштырам. Илсур абый, сәлам. Сәлам, Тахир абый. Бу дөрес булмады әле. Әйдә, синең белән төрекчә исәнләшәбез. Merhaba, nasılsın? Ne var ne yok Ilsur Bey? Merhaba Tahir'cim, iyiyim. İyilik, her şey yolundadır Allah'a şükür. Çalışıyoruz. Genel üniversitedeyiz bu saatlerde ama olur olmaz işte bağlanıyoruz. Gördüğünüz gibi biz odada çalışmaya çalışıyoruz. Yani çalışmak üzere gibi bir şey yapıyoruz ama pek çalışmıyoruz tabii bu dönemlerde. Әй, бик күп төрекчә булды бу, конечно. Ну, ярар, Aa. Илсур абый, Илсур абый, димәк, син хәзерге вакытта Стамбул университетында, дөресме? Әйе, нәкъ тә шулай, хәзерге вакытта Стамбул университетында әдәбият факультетында тарих бүлегендә укытучы булып эшлим. Нәкъ тә утырам шунда. Илсур абый, менә сиңа берничә сорау бар иде. Дөресен генә әйткәндә, сине күбесе ТНВ буенча таный. Переведи программасы бар иде һәм күп кенә башка программалар. Шундый сорау, синең телевидениедә эшләгәнең бар, андый тәҗрибә бар. Ничек ул телевидениедә эшләү? Нинди кызык моментлар булды? Бер программа ничә вакыт чыга? Бер көндә яздырасызмы бөтен айлык материалны, яисә бер ел яздырасызмы? Бөтен бу сорауларга җавапны белергә телибез, чөнки бу Медиа Биләр форум. Сәлам Медиа Биләр форум, сәлам барлык сәл кешеләргә. Инде медиа белән шөгыльләнгән, яисә кызыксынган сәл кешеләребезгә. Чын-чыннан еллар эчендә без Яңа гасыр телекрадио компаниясендә эшләдек, эшлибез һәм эшләүебезне дәвам итәбез. Хәзерге вакытта Төркиядә яшәп, без Яңа гасыр телерадио компаниясенә һәм татарлар редакциясенә һәм татарлар тапшыруына монда төшерелгән репортажларны җыеп, туплап, монтажлап без аны Казанга, безнең редакциягә җибәрәбез. Бүген кичә генә, гафу итегез, кичә, дүшәмбе көнендә күренекле шәхесебез, журналист, тарихчы Габдулла Батал Таймаз турында безнең сюжетыбыз чыккан иде. Һәм инде алдагы атнада, бу көннәрдә Стамбулда безнең Татарстан һәм Россия Федерациясе рәссамнар берлеге әгъзасының Камил Акмановның күргәзмәсе уза. Бүген аның белән очраштык, интервью алдык, сөйләштек, бик, бик кызыклы шәхес. Һәм инде бу интервьюны, бу тапшыруны да алдагы атнада без Яңа гасыр телерадио компаниясендә күрсәтәчәкбез. Хәзер кайтабыз безнең Яңа гасыр телерадио компаниясендә эшләгән вакытта, ничек ул, нинди тәэсир калдырды? Гомумән әйткәндә, телевидениедә эшләү бик кызык. Менә үлеп кызык. Гомумән әйткәндә, чын-чыннан, үзенә карата аерым бер дөнья, күп кенә кешеләр белән танышасың. Кем белән генә, кем белән генә танышмыйсың, кем белән генә очрашмыйсың. Шундый зур мөмкинчелекләр бирә ул сиңа беренче яктан. Икенче яктан караганда, без бер тапшыруны, утыз, егерме биш минутлык, утыз минутлык тапшыруны бер сәгать төшерәбез. Бер сәгать. Безнең рекорд без бер көндә 8 тапшыру төшердек. Сәгать кичке уникедә башлад-, сәгать уникедә бердә башладык. Һәм инде программа арасында аралар бар, тәнәфесләр бар. Төнге беренче яртыда бетердек без аны, һәм шул төнге беренче яртыда студиядан чыктык. Бик кызыклы вакыйгалар була. Телевидение эше ул кадәр ни түгел, теге теләгәнеңне эшли алмыйсың. Ни өчен, мәсәлән, сакал үстерә алмыйсың, әгәр дә син алдагы тапшыруда сакалсыз чыгасың икән, вакыт узганнан соң син сакал үстерә алмыйсың. Кызыклы вакыйга булды. Хәзер инде, бер-ике ел рәттән без программа төшерәбез, без сакалсыз, шундый кырынып киләбез, матур иттереп. Бер мәлне, бер вакытта, шундый кызыклы бер мода чыкты. Таһир абый, син дә хәтерлисең, кешеләр сакал үстерә башлады, шундый барбершопларга барып. Мин үзем дә Шундый сакаллы йөри идем, әйе. Әйе, шундый сакал үстерә. Мин дә барып, барбершопка барып, сакалны шулай матур итеп кистердем. Үземә ошый инде. Мин килдем хәзер студиягә төшерәбез бит инде. Студиягә барып бастым, гримерларга кердем, бизәделәр, инде чәчләрне тарадылар. Студиягә кереп уртага баскач, режиссер өстә, һәм режиссер Зөһрә, Зөһрә Фатыйхова. Зөһрә миңа әйтә, Илсур ди, бу нәрсә бу? Әйтәм, нәрсә бу? Ул әйтә, сакал. Әйтәм, әйе, матур булган. Матур булган ди, әмма Син 2 ел буена сакалсыз чыккач, хәзерге вакытта тамашачылар синең сакаллы булуыңа әзер түгел. Шуңа күрә син хәзер Яңа гасыр телерадио компаниясының бинасыннан чыгасың, уң якта Альпари магазины бар, барып аннан бритваңны аласың. Һәм туалетка барып, бездә ул заман, ул заманнарда җылы су юк иде, салкын су белән сабын белән кырынасың. Мин шулай иттереп барып, шул бритваны алып, ТНВның туалетында кырынып басып тордым, чөнки бүтәнчә булмады. Һәм менә шундый кызыклы вакыйга, үзенең кораллары бар, үзенең кагыйдәләре бар телевидениенең, шуңа күрә, әлбәттә, буларга туры килергә һәм инде бу кагыйдәләр буенча эшләргә кирәк. Шундый кызыклы вакыйгалар бар. Күптән түгел генә кызыклы вакыйга бер сюжет төшердек. Без шундый рәхәтләнеп төшердек инде Касым белән. Җибәрдек бер шәхес турында. Зөһрә миңа шалтыратып әйтә. Илсур ди, без сюжетыңны алдык, карадык. Ләкин кызганычка каршы синнән башка ул сюжетта беркем дә күрә алмадык. Я ул күренекле шәхес синме әллә 20 гасырның башында яшәгән, яисә сюжетыгызны яңадан җыеп бетерегез әле зинһар өчен диде. Менә шулай итеп документалистика гомумән икенче дөнья, икенче кызыклы вакыйгалар. Переведи тапшыруында, мәсәлән, беләсез, Гөлназ Баталова белән Гөлназ Баталова килгән иде, без аның белән анда таныштык, күп еллар белән танышабыз. Гөлназ Баталова күптән түгел яңа беренче альбомын чыгарды. Мирас белән ишеттегезме, тыңладыгызмы? Миңа бик ошады. Тәкъдим итәм. Шулай итеп, шуның белән бергә, шул ук ярышмада Гөлназга каршы Илгиз Шәйхразиев бар иде. Кем җиңде дип уйлыйсыз? Гөлназ Баталова бар кешедә шо сюрприз булып калды. Ничек инде Илгиз җиңә алмады, чөнки Илгиз чын яхшы татар телен белә иде, әмма дә ләкин шулай булып чыкты. Кайсы бер чакта уңыш мәсьәләсе дә бар, удача, фарт, шундый кызыклы әйберләр. Илсур абый, дөресен әйткәндә, шундый кызыклы хикәяләр, вакыйгалар чыннан да. Миңа калса, әгәр дә сез медиа темасында эшлисез икән, мондый вакыйгалар күп булачак, 100%. Илсур абый, бик зур рәхмәт безнең белән булуың өчен. Һәм инде Сәләт Лайф безне Төркиядән, Татарстаннан бер күпер ясап берләштерде бүген. Хәзерге вакытта безне күп кенә сәлкешләр, ата-аналары карый. Һәм без сиңа тагын бер тапкыр рәхмәт әйтеп, саубуллашабыз синең белән, Илсур абый. Илсур, рәхмәт. Мин сезгә рәхмәт. Пока-пока. Инде, дуслар, без алга таба барабыз. Димәк, безнең монда күп кенә комментарийлар килгән. Мәсәлән, комментарийларның берсе, ул да булса, минем балам 4 сменага бара дип язганнар. 4 сменага килгәндә, дуслар, 8-23 августта менә дигән Сәләт аланы үз, Сәләт тел аланы үз эшен алып барачак. Шуңа күрә әле гаризаларны җибәрергә өлгерәсез. Һәм инде, дуслар, әйдәгез тагын бер тапкыр конкурс турында искә төшереп китим. Әгәр дә сез Сәләт Лайфта менә дигән футболкалар җиңергә телисез икән, менә дигән бер фото яисә шәп бер видео төшереп, аны Сәләт Эхшәп һәм Сәләт Лайф хэштеглары белән Инстаграмга куегыз. Һәм инде җиңүчеләрне без билгеләп, аларга бу футболкаларны тапшыру өчен Сәләт Лайф студиясенә чакырачакбыз. Һәм инде дуслар, безнең чыгарылыш ахырына якынлаша һәм гадәттәгечә без аны иҗади бер номер белән тәмамлыйбыз. Бүген бездә кунакта Атилла аланы сәлкеше Булат Фахитов. Сәлам, Булат. Ничек синең хәлләрең? Минем хәлләрем бик шәп. Үзегез ничек? Шәп. Булат, син беренче тапкырмы Сәләттә, яисә инде берничә ел безнең белән? Юк, мин икенче тапкыр Сәләттә. Теге вакытны истеми калган дигән аланда булган идем. Әйе. Бу Һәм икенче тапкыр быелны, шулай бит? Әйе, Атилла аланында. Аңлашылды. Булат, бүген җыр җырлыйбызмы, шигырь сөйлибезме, биибезме? Мин шигырь сөйләп китәм. О, мин шигырьләрне бик яратам. Алайса, әйдә, озакка сузмыйча мин сүзне сиңа тапшырыйм да, барыбыз бергә Сәләт Лайфта бергә бу шигырьне тыңлыйк. Туган тел турында бер шигырь. И, кардәшем, бер хаҗәтсез кайчак телне шундый бозып сөйлисең. Ил колагын хурлап, халкыңның рухын рәнҗетәмен димисең. Мескенләнмә, бакый гомер үткән тел байлыгын итмә кадерсез. Бер уйласаң, илаһи бит, изге, кеше әйткән аваз, һәрбер сүз. Һич мәртәбә түгел туган телдә җиң очына карап сөйләшү. Көчле, горур сөйләш, кирәк икән хаким телләр торсын көнләшеп. Иренмә син, туган, туган телнең асыл байлыкларын ачарга. Без ваемсыз булсак, чит-ят сүзләр хәзинәңне әзер басарга. Ана телен ватып, бозып сөйләү, Кешелегең генә төшә бит. Корама тел, яман чир булып, Яңа буыннарга күчә бит. Күп телләрне белү, яхшы шөгыль. Туган телең үги калмаса, Җанын салып әйткән әткәң сүзе, Синең аша балаң аңласа. Киләчәкнең башы бүгенгедә. Нинди шатлык картлык көнеңдә! Оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә. Матур итеп туган телендә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Булат, чыннан да бик матур шигырь һәм инде э, син аны сөйләгәч тагын да матуррак булды дип уйлыйм. Рәхмәт, Булат. Э, димәк, дуслар, шунын белән безнең Сәләт Лайфның 6 чыгарылышы ахырына якынлаша. Э, хәзер мин үзем инде күчәчәкмен сәхнә янына. Анда безнең бүген ачылу тантанасы һәм шулай ук бик кызыклы яңа кичке чара узачак. Э, дуслар, мин сезне исегезгә төшерәм. Безнең э, чыгарылышлар алар көн саен сәгать 6:30-да YouTube'та, ВКонтактеда һәм Instagram'да сез аларны карый аласыз. Безнең белән булыгыз, дуслар, чөнки без ул Сәләт Лайф. Ә Сәләт Лайф Сәләтне күрсәтә. Бу җәйдә сезгә тагын да якынрак булырга телибез. Һәр көнне бергә онлайн Форум яңалыклары, яхшы кәеф һәм чиксез сәләт дөньясы. Биләр форумның һәр көнендә бер сәгатьлек турыдан-туры эфир. Сәләт лайф. Без сәләтне күрсәтәбез. Thank you.